сез карындашлар. Мин Григорьева Галина Николай кызы Алан-Полян авылында яшеймен. Китапханада эшлим. Менә безнең 3 көн элек кенә Марта исемле сыерыбыз кичкенә генә бер үгез бозау алып кайтты. Сыер бозаулаганнан соң 3 көн без үгез сөтен бозауына эчертәбез. Бозау шул сөтне эчсә, ул сау-сәламәт була дип әйтә иде безнең әбиләребез. Калган сөтне инде бозаудан калган сөтне без җыеп барабыз да, аны тышта салкында саклыйбыз. Шуннан соң без аннан борынгыдан калган әби бабаларыбыздан да сакланып калган, аны бездә генә пешермиләр инде, бөтен халыкларда да пешерәләр, угыз пешерәбез. Менә хәзер сезгә угыз ясау тәртибен сөйләп аңлатып китәм. Угызны без әбиләрдән калган гадәт буенча шуенда пешерәбез. Гальдүтей әнишләп аны шуенда пешергәннәр. Чөнки шуенда пешергән ризык көйми, аның стеналары калын, тәмле булып пешә. Хәзер без шушы угыз ясау процессын сезгә күрсәтәбез. Миңа сөтне сүзәргә булыш әле иде, Лариса. Сөзгечне тотып тор әле. Безнең бит инде бу кастрюльдә ничә көн 3 көнлек җыелган сөт безнең монда хәзер. Шушыны без сүзеп салабыз. Чиста юылган шуенга. Шу сөтебезне Салабыз. яңадан без сүзеп салабыз. Угызга башка төрле тәмләткечләр кирәк түгел. Тәмләткечләр кушсаң, аның киресенчә тәме югала. Үз тәме аның үзендә, тузы да, бөтен витамины да үзендә. Чөнки угыз бик файдалы һәм витаминнарга бай ризык. Хәзер без угызга күкәй салабыз. Ничә литр сөткә ничә күкәй салына? 5 литр сөткә 5 күкәй салабыз. Күкәйне угыз ясаганда нәрсә өчен салалар? Куйланып китсен өчен, сыек булмасын өчен. Менә күкәйләребезне ватып бетердек һәм аны бераз болгатып алабыз. Нәрсә өчен агач калак белән болгатабыз? Агач калак белән борынгылардан калган ул әйбернең ризыкның тәмен югалтмый. Хәзер без моны болгатып бетердек, сөткә салабыз, бушатабыз. Һәм тагын бер кат сөтне болгатып алабыз. Сөт белән йомырка бергә катнашсын өчен. Бер массага килерлек. Бер массага килерлек дип болгатабыз. Менә безнең угыз сөтебез әзер. Хәзер аны духовкага куярга була. Духовка ничә градуста пешерә, ничә сәгать пешерә? 180 градуста сәгатьтә 10 минутта пешеп җитә. Әбиләребез аны мичтә пешергән, ләкин хәзерге вакытта күп йортларда инде мичләр юк. Күбрәк без аны духовканың мичендә пешерәбез инде. Әзер угызыбызны без әби бабаларыбыздан калган йола буенча иманыбызны әйтеп, 3 тапкыр каш кылабыз. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Менә без хәзер шушы әзер угыз сөтебезне пешерергә куябыз. Безнең инде духовкабыз әзер. Хәзер аны ачабыз һәм 180 градуслы мичкә пешерергә сәгатьтә 10 минутка куябыз. Гальдүтей әник шуенның өстен капламадың? Өстен капларга кирәк түгел, чөнки ул өстен капласаң парланып, юешләнеп пешә, ә булай үз тәме белән кызарып, матур булып пешә. Өстен капларга кирәк түгел. Вакыт-вакыт аның ишеген ачып, безгә шуенны төрле якка боргаларга кирәк. Нәрсә өчен? Көймәсен өчен, бөтен ягыда тигез булып пешсен өчен берничә мәртәбә ачып боргаларга кирәк. Исләре дә бик тәмле чыга башлады. Әйе, шулай. Вакыт-вакыт шулай карап куярга кирәк. Гальдүтей безнең сәгать җитте ахыры бит, тәмле исләр чыга башлады. Шулай җиткәндер, сәгатьтә 10 минут вакытыбыз җитте, бөтен өйгә тәмле исе таралды. Туктайлы, син кулыңа нәрсә тотып торасың соң? Куат, безнең әбиләребездән калган куат. Алар бит шуеннарны куат белән алганнар. Әйе. Куат белән алабыз. Әйе. Бик тәмле иш чыккан, бик матур булып, бик кызарып пешкән. Менә нинди матур. Исләре дә исләре. Менә без хәзер әзер угызыбызны өстәлгә куат белән куябыз. Менә шулай. Хәзер без әзер угызыбызга
табынға бүліп қойғаншы, әзгіне тұз себеп алабыз. Гәлдүт энерсе үшін сүйбіле олдыз. Тұз малларыбызға, бұзауларға көз тимесін үшін керек. Міне әзгіне көп керекмей, чөнки аның өзінде дәмі. Һәм тастымал белән қаплап қоябыз. Қансы нәрсе үшін қаплайсың? Тастымал белән қаплап қою. Угыз безнең әзгіне сулы шалсын үшін керек. Менә хәзер угызыбыз сулы алгач, без аны ашабыз һәм инде табынга бирергә мөмкин. Гәлдүтей, Әйе. әле ул бит угыз пешергәчтен әбиләр күрше күләннәрне җыеп кунак итә торганнар Әйе, иде. бик дөрес әйтәсең. Әйдәле без дә синең белән менә Әйе. үзебезнең өстәлгә дип тә, күршеләргә бирергә дип тә, тагын аерым савытларга да Әйе, салыйк әле. чөнки әби бабаларыбыздан калган күрше күләннәрне чакырып бергәләп сыйланганнар. Әйе. Менә ничек матур итеп кызарып пешкән. Тәмле булып, авыз суларын китерә. Бигрәк тәмле өстәре дә. Эшләре дә бик тәмле чыга. Безнең бит әле кешегә биргәнче угызны әбиләребез төсләгәннәр дә. Аны төсләү өчен бит инде Петрау айында җыелган Петрау чәчәкләре Әйе, белән әйе, чабатага дөрес әйтәсең. салып төсләгәннәр. Әйе. Әле хәтта угызга кем ничек ярата, сөт салып ашарга да мөмкин. Кем ничек ярата, сөт салмыйча да ярый. Ничек тә тәмле. Менә Ашасаң да безнең шулай гүл тәмле. айында җыелган Петрау чәчәкләре чабатабыз. Хәзер шуңа шушы чәчәкләребезне салып, без угызларыбызны сыерларыбызга, малларыбызга күз тимәсен дип төсләп алабыз. Әйе. Менә безнең әбиләр сыер бозаулагач бит инде абзарга чыгып, сыерны да төсли торган булганнар. Аны абзарда чабатага сула гөмбәсе куеп, шушылай иттереп төтенләтеп, сыерны төсләгәннәр. Ә без бүген угызны да төслибез, чөнки бит инде безнең сөттән эшләнгән ризык кешегә биргәчтен күз тиюе бар. Шуңа күрә менә элеккегечә без угызны төслибез. Мин нишлим? Угыз төслим. Мин нишлим? Угыз төслим. Мин нишлим? Угыз төслим. Ходаемнан шуны сорыйм. Малларыбыз сау булсын, күз тимәсен бәләләрдән, Тәңребез саклап торсын. Менә ризыкларыбыз әзер. Әйдә күршеләрне кунакка чакырыйк. Әйдәгез, рәхим итегез табын түренә. Әйдәгез бергәләшеп, угыз белән сөйләнеп чәй эчәрбез. Сыерымның сөтен алдым, угызларын ясарга. Сыерымның сөтен саудым, угызларын ясарга. Елда Худай шулай ясын, бергә ашарга. Елда Худай шулай ясын, бергә ашарга. Тирәк күрше дуст туганнар, бергә җыелышабыз. Тирәк күрше дуст туганнар, бергә җыелышабыз. Ашап эчеп уйнап көлеп, җырлап күңел ачабыз. Ашап эчеп уйнап көлеп, җырлап күңел ачабыз. Исән булсын мал-туарлар, таза булсын хуҗасы. Исән булсын мал-туарлар, таза булсын хуҗасы. Елларыбыз тыныч булсын, килмәсен тормыш нужасы. Елларыбыз тыныч булсын, килмәсен тормыш нужасы. Әйдәгез инде менә пешкән ризыклардан авыз итегез. Сыйланыгыз күрше күләннәр. Елда менә шулай бергә җыелышып, утырырга ястын, дөньяларыбыз имин булсын, тыныч булсын, сугышлар булмасын, күк йөзләребез аяз булсын, балаларыбыз исән сау булсыннар. Менә шулай бергә яшик, туганнар. Бигрәк тәмле булган бу.
Kızlar şimdi bu sıyır kocasına, oğuzun savaşı kocağa, isen sağ olsun. Bizi şulay qonaqqa chaqirib tursun. Әйе, шулай бергә булсын рәхәт. Келесі жылға да солай шақырасың. Алла бирсә. Малларыбыз исән сау булсын. Үзебез исән сау булыйк. Кызлар, Галиның сыйыры бузаулаган дигәчтен дүсәт үти кичә. Әллә купетлы шунда шигырь язып җибәргән. Сезгә дә укып күрсәтимме? Укыны бездә тыңлыйк әле. Тыңлагыз әле. Ничек рәхәт? Авыл җирләрендә яшәүләргә тагын ни җитә? Һавасы саф, суы нинди татлы, бәхеткә юл ачык, юк киртә. Кешеләр дә шундый киң күңелле, тырыш, гади, мул көн күрәләр. Авылда эшченең кадере зур, гади анда хәтта түрәләр. Тирлеген дә тота, яшелчәсен үстерә авылның тырышы. Изге теләк, еллар уңыш килсен, яхшы булсын һава торышы. Авыл халкы өчен иң күңелле сыйыр бозаулаган көннәре. Бозау, сыйыр исән генә калсын, йокламый ул озын төннәрен. Сыйыр бозаулагач китә инде, шүбен көтү, улы мәшәкать. Сыйыр савып бозау имезүләр, сыйыр төсләү үзе мең рәхәт. Хуҗа бикә кеше тизрәк кенә савып ала куе сөткәйне, белә бит ул, еллар буе ничек гаиләсенең угыз көткәнен. Шуен тулы угыз, татлы ризык, файдасы зур, тәмгә сихәтле. Шул угызны миштән чыгарырга, куат та хәтта кирәкле. Тирә күрше, дус туганнар бергә җыелалар угыз ашарга. Авыл халкы ияләнгән бит ул, бергә тату яшәргә. Исән булсын тоткан мал туарлар, таза булсын йортның хуҗасы, елларыбыз тыныч, имин булсын, тик төшмәсен тормыш нужасы. Нинди матур шигырь язган, карагыз әле сез моны. Шулай ул безнең дүсәт тотабыз. Бигрәк матур итеп язган, бигрәк килештергән бу моны. Алай итәргә кирәк, былай итәргә кирәк, алай итәргә кирәк, былай итәргә кирәк. Хуҗаларга рәхмәт әйтеп, кайтып китәргә кирәк. Хуҗаларга рәхмәт әйтеп, кайтып китәргә кирәк.